Симәк авылы халкы инде моннан берничә ел элек авыл көнен яки Сабантуй бәйрәмен үткәрү хыялы белән яши башлаган. Быел алар хыялларын тормышка ашырдылар. Сабантуе чыннан да бик зур һәм күләмле итеп оештырылган иде. Авыл халкының бу бәйрәмне сагынуы, читтә яшәүчеләрнең дә бәйрәмгә ашкынып кайтуы урамнардан ук күренә. Бу инде элек-электән Симәк авылының җыен үткәрә торган Сабантуй урыны халык ярдәме белән шушы торгызылды. Бөтен эшләрне оештыру өчен авыл халкы эшләде. Авыл халкы акча җыеп, матди ярдәм күрсәтеп, үзләренең көче белән шушындый мәйданны торгыздылар. 35 ел булганы юк иде авылда. Бу бәйрәмнең без инде авыл халкына зур рәхмәтле, читтә яшәүчеләр дә. Сабантуй бәйрәме борынгы гадәтләр буенча бәйрәмләрне күтәрү белән башланып китте. Әлеге мәртәбәле вазифаны Симәк авылының тырыш, авыл өчен янып йөрүчеләрнең берсе, бәйрәмне оештыруда ут янып йөрүче Фуат Касыймов башкарды. Симәк мәчете имамы Мансур хәзрәт хәйр фатихасын бирде. Алып баручы Рәмзия Акмалова бәйрәм чарасын оештыруда катнашкан, ярдәм кулын сузган бик күп гаиләләрне һәм авылдашларының исемнәрен атабыз да. Аларга авылдашлар исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткерде. Симәк авылы Сабантуйын хөрмәтләп бәйрәмгә район башлыгы урынбасары Азат Ахмәтҗанов та килгән иде. Кемнең кулы кергән шушындый уңайлы урын ясауга һәм шушы бәйрәмне үткәрергә без инде шиксез рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Киләчәктә дә менә шундый тату, бердәм дусларны, туганнарны берләштерә торган авыл булып яшәргә язсын. Авыл җирлеге башлыгы Рифат Садретдинов та авылдашларына сәламләү сүзләрен җиткерде. Хөрмәтле кунакларыбыз, сезне барыгыз да менә шушы бәйрәмгә килгәнегез өчен, катнашканыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бәйрәм чарасында 80 яшьне узган авылның тормышын ямьләп, үзләренең акыллы киңәш тәкъдимнәре белән ярдәм итүче 2 дистәгә якын ак әбиләр һәм бабайларга истәлек бүләкләре тапшырылды. Симәк авылы Сабантуе районныкыннан да уздырды дисәк тә ялгыш булмас. Бәйрәм бүләкләре дә бик саллы иде. Мин шушы җирлектә туып үскән, күрше Тырыш авылыннан, яшәвем Казанда. Быел Сабантуй күрелмәгәч, без Симәк авылына бик куанып килдек. Аллага шөкер, барсы да матур, кунаклар күп, бик күңелле, бик ямьле, бик зур рәхмәт Симәк авыл халкына. Бүгенге бәйрәмгә мин бик теләп катнашам да, икилдектә без инде семьябыз белән килдек. Симәкнең инде менә бу бәйрәме, менә бу урында Сабантуй үтмәгәне инде 30 ничә ел диләр, әйтеп битләр бит. Менә күренеп тора, шушы авылда нинди тырыш, хезмәт сөючән кешеләр яшәгәне. Кыска гына вакыт эчендә шушындый Сабантуй урынын ясап кую инде бу бик күркәм әйбер. Көндезге бердә башланган бәйрәм кояш уфык кавышкач та дәвам итте. Авыл халкы да, кайткан кунаклар да матур ял иттеләр бу көнне. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.